Сәлам дуслар, шаулап гөрләп бәйрәм көннәре узып киткәннән соң без инде кыска гына эш атнасында эшләп алырга да өлгердек. Салютлар, шашлыклар, бәйрәм котлаулары инде артта калды. Бу арада татар шоу-бизнесы ни белән яшәгән? Хәзер без барсында ачыкларбыз. Эфирда шоу-биз һәм без башлыйбыз. Бүген безнең тапшыруда Айрат Ильясов Германиядән эшләп йөргән. Илгәрәй кызы белән аварияга очраган. Айгөл Бариева социаль челтәрләргә булган бәйлелеге белән ничек көрәшә? Лилия Гыймадинова белән Казан ипподромыннан булган махсус репортажны да сезгә тәкъдим итәбез. Айрат Ильясов соңгы вакытларда дус ишләре белән сәяхәтләрдә йөрергә ярата. Шоуменның Әстерханга балык тутырга барганын без узган тапшыруларда инде сөйләп киткән идек. Һәм менә яңа гына Айрат Германиядән кайтып төште. Мюнхеннан Санкт-Вольфганг шәһәренә барганда Зальцбургны да күрергә насип булды. Кунакханәдә яшәдек. Биредә велосипедларны да арендага бирәләр. Велосипедларга утырып бер 30-40 чакрымлап кына йөргәнбездер. Тауларга мендек, саф һава суладык. Австриянең табигаты бик матур. Ә менә Мюнхенның сыры архитектурасы гына күңелгә ятып бетмәде. Әмма юлларның чиста булуы шак каттырды. Сыйфат ягыннан да бик әйбәт. Юлда йөргәндә дә машина йөртүчеләр бер-берсенә игътибарлы дип белдертә җырчы Интертат.ру сайтына. Быел илебез җиңүнең 70 еллыгын бәйрәм итте. Бик күпләр бу көндә үзләренең яраткан әби-бабаларын бәйрәм белән котлады. Алар арасында Альбина Апанаева да бар иде. Аның дәванисе Миннегаян апа тумышы белән Чүпрәле районының Иске Шәке авылыннан. Тормыш иптәше Мортаза абый белән 6 бала үстерәләр. Иң беренче туган балалары Альбина Апанаеваның әтисе. Нәкъ менә 9 май көнне әби 85 яшын тутырды. Яшем зур дип тормады, парадка барып кайтты. Аннан соң без аның туган көнен билгеләп үттек дип җавап бирде Альбина Апанаева. TMTV Production командасы хәзер нинди клип өстендә эшли? Әйдәгез, Зәйнәп Фәрхетдинованың Таңнар бергә атсын җырына клипны төшерү моментын без дә карап үтик. Maksat birden bulup dursa bir-birini baxtli etüdə. Күптән түгел Казанның Җиңү проспекты тирәсендә җырчы Илгәрәй машинасы белән һәлакәткә юлыган. Кызы Әдилә алгы урында махсус балалар креслосында утырып бара. Кирәк бит. Нәкъ кызы утырган яктан, ягъни машинаның уң ягыннан Mitsubishi Outlander машинасы килеп бәрелә. Бәхеткә каршы балага зыян килми. Әлеге вакыйгаларда гаебе булмаса да Илгәрәй барлык машина йөртүче әти-әниләргә балалар белән йөргәндә аеруча игътибарлы булырга киңәш итә. Айгөл Бариева социаль челтәрләргә бик нык бәйлелеген ачыклаган. Һәм ике дә уйламыйча, артка бер нинди адым калдырмыйча ул барлык социаль челтәрләрдәге аккаунтларын юкка чыгарган. Искәрмә булып бары тик Facebook кына калган. Тик анысы да паролен онытканга гына дип белдертте Айгөл. Виртуаль тормыш дип чын барлыкны, аралашуны, күрешүләрне онытып бетердек бит. Булды, җитте. Миңа нокта куярга вакыт. Хәзер бөтен кирәк кешемә шалтыратам, күрешәм. Һәм бу миңа виртуаль аралашуга караганда күпкә кадерлерәк дип белдертте Айгөл Бариева. Biz җыясы ризык бетмәгәндер, без эчәсе сулар бар әле. Әлдә шөкер мең чакрымнар ура, өйгә кайтыр юллар бар әле. Әлдә шөкер мең чакрымнар ура, өйгә кайтыр юллар бар әле. Төрле җирдә йөртә безне язмыш, һәрберебез нидер майтара. Эштән арып тол чыкканда безне өй җылысы тартып кайтара. Эштән арып тол чыкканда безне өй җылысы тартып кайтара. Өйдә көтә гаилә uşaклары, хәлле без балаларыбыз. Эй Ходаем, кисәк күрмә берүк, өйгә алып кайтыр юлыбыз. Эй Ходаем, кисәк күрмә берүк,
19 май көнне филармония концертлар залында Рәвештәр юмор театры һәм Әбри Хәбриев сезонның соңгы юмористик тамашасын тәкъдим итә. Башкорт һәм Пермь тамашачылары бу проектны инде күргән. Син дә һичшиксез моны күрергә тиеш. Әбри Хәбриев сер итеп кенә күп кенә яңа җырлар яздыру турында әйтте. Кыскасы, рәхәтләнеп көлеп кайтырга теләүчеләр өчен менә дигән мөмкинлек. Моны кулдан ышкындырырга һич ярамый. Махсус кунаклар Илназ Баг һәм Мөнир Рахмаев булачак. Узган тапшыруларның берсендә без сезгә Мәскәүдә яшәп иҗат итүче автор башкаручы Гүзәлиянең TMTV Production командасы белән берлектә клип төшерү хакында махсус репортаж тәкъдим иткән иде. Менә, клипны күрер көн дә килеп җитте. Шоу бездә премьера. Худай биргән бәхетем син, гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер беттек. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма синең куллар, йөрәгемдә исемең. Кавыштырды безне язмыш, күзләргә тимәсен. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма
Хәзер студиядан Казан ипподромына күчик. Ат янына кайсы яктан килергә? Утырган чакта ни өчен ялыннан кысып тотарга? Бу хакта Лилия Гыймаддинова хәзер барын да белә. Махсус репортажны бергәләп карыйк. Лилия, син татар эстрадасына әкият җыры белән килеп кирдең, шул арада популярлык казандың. Менә сәхнәгә ни рәвешле килеп эләктең? Бу балачак хыял идеме җырлау? Әллә ничектер менә яшь узгач шушы ниндидер бер адым идеме сәхнәгә? Инде 2013 елда шушы нәкъ әкият җырын яздырдык та радиога тапшырдык. Һәм инде ул җыр популярлаша башлагач, уйладык шуңа клип төшерергә. Аллага шөкер, клип тә төштердек, телевидениега бирдек һәм шулай итеп көннән-көн популярлашып киттем инде. Шушы җыр сәнгатькә. Җырлау теләге, ул инде балачактан ук килгән теләкме? Әллә менә әйтәм ич шул студентлар дип әйтикме? Әлбәттә инде кичкенә чактан тумыштан бирле инде җырлап йөридем. Садикта да, мәктәптә дә, институтта да җырлап үскән кыз. Җыр гөргәнәшәндә йөрде инде. Аның каравы син бит күпчелек җырчылар шикелле шулык мәдәният институтына юл тотмагансың. Бөтенләй башка көтелмәгән һөнәр иясе син. Архитектор кемнәр белми? Әйе, мин кичкенәдән инде җырларга да, рәсемдә ясарга яраткач, ике һөнәрне дә яратып башкаргач, рәсемне ул вакытта күбрәк игътибар биргәнмендер, шуңа күрә архитектурныйга укырга кирип киттем инде. Һәм хәтта бу һөнәр буенча эшләдеңме? 5 ел буена эшләдем дә. Анда архитектор мин күзаллана китерәм, сызымнар. Әйе, әлбәттә шулай. Ул шулай әлбәттә син дисең, иҗади һөнәр. Әйе. Ләкин бик җаваплы һөнәр. Шулай, 6 ел укыган инде аңа. Сызымнар булар хәзер артта калдымы? Әллә инде кирәк булса син хәзер үк менә ниндидер бер наброс дип әйтәләр, ясый аласың. Әлбәттә ясый алам. Хәзер инде син тулысы белән җыр сәнгатенә кирип киттең дип әйтергә буламы инде архитектураны артта калдырып? Әлбәттә, мин инде покага үземнең архитекторлыгымны калдырып, тулаем җыр сәнгатькә кирип киттем. 1, 2, 3 клип ялгышмасам хәзер синең. Әйе. Әйе, бер саның әкият җырына булды, икенчесе Син генә җырына. Син генә җырды. Һәм инде күптән түгел генә менә Син минем җаным дигән җырга клип төшердек. Мәскәүдә төшерелде инде ул. Аның режиссеры Айдар Габдрахманов. Нәрсә дип әйтергә инде? Клип күпләр өчен шаккатыргыч һәм гаҗәп булды, чөнки кадрда син генә түгел, хәтта юлбарыслар да бар иде. Әйе, юлбарысның исеме Шанель. Ул шулай ук Мәскәү циркыннан килгән инде. Хайваннарны гомумән яратам. Уртак телне тиз таптыгызмы юлбарыс белән? Әйе. Бик шаккаттым, ләкин бик тиз таптык уртак телне, бик ошады төшәргә. Курку хисе, ул бит ничек булды инде, анысы бар иде инде, булмыйча. Түгел инде беренче тапкыр юлбарыс белән вообще тотып теге төшкән. Зоопаркта түгел. Әйе. Ничеклек юк, шулай. Әйе. Ерагайса ара, йолдызларга кара, йөрәгемдә дөрләп сөюде яна. Безнең өчен генә алсу таңнар атта, тәүге мәхәббәтем күңелемдә калка. Син минем җаным, иң татлы уйларга салдым тапкына җаем янымда каламы. Син минем җаным, иң татлы уйларга салдым тапкына җаем янымда каламы. Атлар яна килдек, ләкин ничек итеп атларда йөрергә, шулай бит Лилия. Безне бу сорау бәтә инде бик кызыксындыра. Янәшә бездә Айсылу Данилова атлар турында барысын да белә һәм безгә хәзер барысын да тәфсилләп сөйләячәк. Менә нәрсәдән башларга? Без атлар яна килеп бастык басуын. Дөрес киенгәнбез, ничек киенергә кирәк, нәрсәдән башлыйбыз? Иң беренчедән
Атлар янына килгәндә куркмаска кирәк. Атлар янына сул яктан киләләр дә муеннарның сул ягыннан сыйпыйлар. Алар өчен исәнләшү була. Менә болай булса, Әйе. без исәнләштек. Әйе. Ярар, Иң истә беренчедән калдыгыз. аннарсын атка утырыр өчен кеше махсус спорт киемен киергә тиеш. Аяк киеме булырга тиеш. Үкчәле, но үкчәсе 2 сантиметр гына булырга тиеш. Кроссовки, спорт аяк киеме килешми. Бу очракта. Димәк, монсында искәртик. Ниндирәк командалар өйрәнергә тиеш без ат белән барганда? Ничегрәк аңа? Әйдә киттек дип әйтеп булмый, бит татарча аңламый. Нәрсә нишлибез без? Атка утыргач, без кеше арасында аралашканда, без бит тел белән сөйләшәбез. Шулай бит. Атларга утырганда без аларга командаларны бирәбез тән теле белән, куллар белән, аяклар белән, гәүдәне алыштырып, шулай итеп, атка утыргач, аякларны ныграк кысып, ат алга таба китә. Әгәр дә туктатырга кирәк булса, аякларны кысып, гәүдәне арткарак иеп, кулларны үзебезгә таба тартып, ат әкренрәк бара, җә туктап кала. Күрәсез, без инде Лилия белән әзер. Башка кидек, аяк киемнәр алыштырдык дигәндәй, хәзер инде атка атланырга кирәк. Аның үз кагыйдәләре бар, шулай бит әсу. Нәрсәдән башлыйбыз? Иң беренчедән атның сул ягына килеп, булай ялдан алып, ныклап, терсәкне төрәп куябыз да, уң кул белән тотабыз менә моннан. Һәм сул аякны тыгабыз да, уң кул белән ияргә тотынып, менә шулай атланып утырабыз. Менә татар эстрадасына килгәндә, син үзеңнең образыңны менә татар эстрадасында ничегрәк күрәсең? Син нинди җырчы? Романтик җырчымы, мәхәббәт җырчысымы? Мин романтик рухтагы, танцеваль рухтагы, менә ул җырны сайлаганда нинди күңелеңә нинди хисләр уята, шул җырларны сайлап, җырлап алам. Белмим, син теге шикләр куймыйсың. Шикләр куймыйм, юк. Менә бүген миңа мәсәлән шушындый җырлар ошый, мин шундыйракларны төшерәм. Иртәгә мәсәлән миңа башка төрле ошар дип алай теге шикләр куймыйм. Кайсы ошый, матур көй булса, сүзләре мәгънәле булса, мин аларны әлбәттә башкарырга риза. Тагын бер менә тема, син яңалык кертергә яратасың, менә син тагын тема җитми, инде темага җыр башкарыр идең, бармы бер хыяллар, бәлки кайбер хәзер шагыйрьләрме, композиторлармы синең әнә шу теләкләрне ишетеп, якын арада җибәрләр, тәкъдимнәрен Бәлки дә. Юк, менә 90% бит инде безнең мәхәббәт турында. Күбрәк менә башка темалардагы җырларны язсыннар иде. Шул ук мәсәлән, табигатьтәге күренешләр турында, ул теге диңгез, анда мәсәлән, ләкин яисә нәрсә дип әйтим инде, дуслык турында, башка хисләрдә, башка мөнәсәбәтләрдә бар бит. Әйе, гел теге мәхәббәт кенә турында түгел. Күбесенчә китерәләр менә шул һаманда мәхәббәт, мин сине яратам, инде ул менә бар инде ул җырлар матурлар, ләкин һаманда шул бер үк тема турында җырлыйсы килми, шуңа күрә откасты бирергә туры килә. Башка темада җырларны ишетәсе килә. Димәк, шагыйрьләр уйланабыз, яңа темалар эзлибез, һәм Лилиягә тәкъдим итәбез. Аңа тәкъдим итсәгез, сез бер дә инде югалтмаячаксыз, чөнки Лилиянең бөтен җырлары да популярлыгына булып бара, шулай бит Лилия. Бу атнада шоу-биз тапшыруның иҗат коллективы әзерләгән яңалыклар шуның белән тамам. Без сезнең белән саубуллашабыз. Нәкъ бер атнада TMTV каналында шоу-биз тапшыруында очрашырбыз. Сау булыгыз.